Йыратывашы шмайялынан. Муда, иркан Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тел тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу татарларда ислам дини, диннің мәдәниетке, тілге, рухи үсішке йығынтысы, дини бәйрәмнәр Рамазан айы уңайынан республикабызда башқарылышы изге ғәмәлләр хакында. Ислам Идел буе төбәкләрендә 7-8 гасырларда шәрык илләре белән сәүдә итү, икътисади һәм мәдәни мөнәсәбәтләр нәтиҗәсендә тарала башлый. Яңа этап 922 елдан Багдад илчелегенең вәкаләтле вәкиллеге рәсми рәвештә Идел буе Болгар дәүләтен мөселман дөньясының бер өлеше итеп таныгач башлана. 21 майда Татарстанда Идел буе Болгар дәүләтендә исламның рәсми рәвештә кабул ителү көне билгеләп үтелә. Быел әлеге бийек тарихи датага 1100 ел. Бу уңайдан фәнни һәм мәдәни форумнар үткәрелә. Күренекле дин галимнәренең әсәрләре басылып чыга. Ислам инфраструктурасы үстерелә һәм тагын бик күп чаралар башкарыла. Теләгән һәркем әлеге тарихи вакыйгада катнаша ала. Элек татарларның ата-бабалары нигезләнгән мөселман дәүләтләре ислам цивилизация үзәкләреннән шактый еракта урнашкан булган. Шуңа күрә этник аң шәрык илләренә караганда татарларда күпкә иртәрәк формалашкан. Ә 20-нче йөз башында исә татар җәмгыятендә милли идеяләр бик тиз ислам белән берләшә, диннең тоткан урынын ныгытуга нигез булып тора. Шул ук вакытта милли үзаң, милли мәдәният ныгый. Татар зыялыларының күбесе исламны милли мәдәниятның мөһим бер өлеше буларак кабул итә. Җәмгыятьнең әдәп-әхлак нигезе халыкны алга алып баручы куәт, рухи көч булып санала. Татар мөселманнар гасырлар буена башка халыклар һәм диннәр белән янәшә яшиләр. Төрле мәдәниятләрнең тыгыз аралашып яшәве бер-берсенә шактый йогынты ясый. Бер яктан бу күренеш аларны байыта, икенче яктан үсеш һәм уңыш өчен этәргеч бирә. Ислам барлык кешеләр белән яхшы мөнәсәбәттә булырга, алар белән дустана яшәргә чакыра, кешенең азатлыгын һәм намусын яклый. Коръәндә бик күп аятлар мөнәсәбәтләрне гаделлек, дуслык һәм игелеклелек нигезендә төзәргән ди. Шулай ук ислам мөселманнарына башка дин вәкилләренә карата гадел һәм илтифатлы булырга, аларның хокукларын, гореф-гадәтләрен, мәдәниятен хөрмәт итәргә чакыра. Ислам диненең төп кануннары кешедә күркәм сыйфатлар тәрбияләү, мохтаҗларга ярдәм итү, мәрхәмәтле булу, башкаларга карата игелек кылуны атарга була. Закат хәйрия фонды инде 20 елдан артык шушы эшләр белән шөгыльләнә. Закат ул ислам диненең 5 баганасының берсе, ягъни фарыз гамәл булып тора. Закат гарәп теленнән тәрҗемә иткәндә чистарыну дигәнне аңлата. Ягъни бу дөньяда һәрбер кешегә мал, мөлкәт, шулай ук тормыш һәм сәламәтлек кебек үк вакытлыча кулланылышка гына бирелгән һәм моны аңлаган һәрбер мөмин мөселман Раббысына рәхмәт йөзеннән аның әмерен үтәргә тиеш һәм үзенең байлыгыннан, мөлкәтеннән бер өлешен аерым бер төркем мәскин фәкыйрьләргә яисә башка кешеләргә чыгарып бирергә тиеш. Закат фонды Татарстан Республикасы мөселманнар дини нәзарәте тарафыннан 1998 елда оештырылган һәм без республикабызда закат җыю һәм аны тарату белән шөгыльләнүче шундый үзәкләшкән бердән-бер фонд. Изге Рамазан ае башлану уңайыннан Татарстан дини нәзарәте фонд кысаларында Рамазан изге гамәлләр ае дип аталучы хәйрия марафоны да игълан иткән. Чара берничә ел рәттән уздырыла, инде традициягә кергән дип әйтергә була. Рамазан җитү белән матур гадәт буенча Рамазан изге гамәлләр ае дип аталган хәйрия марафоны игълан итә. Бу марафон кысаларында Закат фонды быел 4 төп юнәлеш буенча эшләргә ниятлибез. Һәм беренчесе ул әлбәттә мөселманнарга җайлырак булсын өчен, уңайлырак булсын өчен үзәкләштерелгән закат, фитр һәм фидия садакаларын җыю. Икенчесе безнең традициябез буенча авыру балаларга тернәкләндерү курслары һәм дәвалану курсларын үтүдә ярдәм итү.
Без узган Рамазан айында, мәсәлән, 21 балага ярдәм итә алган идек 21 елда. Быел да кимендә 20 балага ярдәм итербез дип ышанабыз. Икенче юнәлеш ул инде әлбәттә республикабызның мәчет мәдрәсәләрендә ифтарлар оештыру, ягъни ураза тотучылар өчен без көн сайын диярлек авыз ачтырабыз, мәҗлесләр оештырабыз. Һәм инде 4нчесе халыкны азык-төлек белән тәэмин итү. Узган елгы Рамазан айында без 800дән артык гаиләне азык-төлек белән тәэмин итә алдык. Бу ярдәмнең гомуми авырлыгы 5 тоннадан артык иде. Быел да без кимендә шул дәрәҗәдә калырбыз дип торабыз. Фондка ярдәмне теләгән һәр кеше күрсәтә ала. Мохтаҗларга кием салым китерүчеләр дә байтак. Садака, закат китерү вакыты ул Рамазан айы. Шуңа күрә без бу бер айны урагысты дип атыйбыз инде. Белгәнбезчә мөселманнарда һәм аеруча безнең халыкта, татарларда ул инде шулай гадәткә кертелгән, Рамазан айында кеше күбрәк изгелек кылып калырга тырыша. Моның җавабы да бар, хикмәте, чөнки Раббыбыздан вәгъдә ителгән әҗр-савап Рамазан айында кылынган изгелекләр өчен башка вакыттагы караганда күп тапкырга артыграк диелә. Кем садака, закат китерә дигәндә, закатны инде әлбәттә закат түләүнең аның үзенең шартлары бар. Закат ул бай мөселманнар тарафыннан гына түләнелә. Садака инде теләсә кем бирә ала садаканы. Рамазан айында ураза тотучыны сыйлаучыга Аллаһ Тәгалә зур әҗр-савап бирер. Һәр мөселман моны хәтерләсә иде. Бүгінгі заман шартларында ислам яңадан күтәрелеш кичерә. Нәтиҗәдә мәгърифәтчелек эшчәнлегенә, ислам уку йортлары, мәдрәсәләр торгызуга күбрәк игътибар бирелә, яңа мәчетләр төзелә. Бу әлбәттә күркәм күренеш. Халыкның әхлагы үсү җәмгыятьнең культура үсеше белән дә тыгыз бәйләнгән. Узган гасырлар эчендә ислам татар тормышының барлык өлкәләренә үтеп керде. Үзенчәлекле мәдәниятебезгә, телебезгә, хуҗалык рәвешенә, гырыф-гадәт йолаларыбызга көчле йогынты ясады, дигән иде бер чыгышында Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов. Чыннан да, республика мөселманнары татар телен үстерү һәм аның абруен күтәрү, гаилә һәм никах институтын ныгыту юнәлешендә актив эш алып баралар. Милләтебезне саклап калуда ислам диненең дә, татар теленең дә роле бер үк дәрәҗәдә зур. Бөек татар галиме Шихабетдин Мәрҗани әйтүенчә, өч әйбер диндә юк. Әммә динне саклый. Алар милли тел, милли кием, милли гырыф. Шул ук вакытта дин дә әлеге эш күренешне сакларга ярдәм итә. Һичшиксез, авыр сынаулар вакытында да ислам татарларга милләт буларак сакланырга көч биргән. Хәзердә милләтне саклап калу мәсьәләсе кискен тора. Аның киләчәге балалар, яшь буын кулында. Шуңа да аларга милли, дини тәрбия бирү бик мөһим. Бүгенге көндә дини белем шактый актуаль. Республикада берничә дини уку йортлары эшләп килә. Аларда белем алган шәкертләр ислам фәннәре докторына кадәр үсеп җитә ала. Ислам дине белән бер рәттән, әлбәттә, дөньяви белем бирүгә дә басым ясала. Бүген заманча конкуренцияга каршы торырлык, милли эштәлеккә ия мөселман уку йортларын булдыру өчен тарихи тәҗрибәне өйрәнү, үзләштерү аеруча да мөһим. Белем бирү системасы сыгылмалы, мобиль структура булырга һәм заман рухына туры килергә тиеш. Җәмгыятьнең интеллектуаль ихтыяҗларын канәгатьләндерү дә зарур. Ислам татарларга бай рухи мәдәният, мәгърифәт, югары әхлак нигезләрен бирә. Күп гасырлар дәвамында дин халыкка күңел тынычлыгын сакларга, рухи үсешкә омтылырга, гаделлекне якларга ярдәм итә. Авыр чакта юаныч була, илһамландыра. Казанның Галиев мәчетендә Рамазан айы буе Коръән хәтем кылыначак. Ягъни Коръәннең 30дан бер өлеше, бер җүзе көн сайын укылачак дигән сүз. Аңлавыгызча, Коръән хәтем Рамазанның соңгы көнендә тәмамланыр дип көтелә. Коръәнне диния нәзарәтенең белгечләре укый. Хәтем кылу иләдән соң башлана. Теләгән кеше килеп тыңлый ала, онлайн трансляциясында карарга мөмкин. Рамазан айы ул Коръән айы. Һәм инде мөселманнар бу айда күбрәк Коръәнне, Аллаһның китабын укырга тырышалар. Коръән хәтем итү, ягъни Коръәнне тулайым укып чыгу була.
Ягъни Коръәндә 30 бүлек бар, 30 часть. Шуның менә һәр көнне бер часть укыла, бер бүлеге укылып чыга. Ул якынча бер 20-25 бит була. Һәм инде Рамазан айы дәврендә дип әйтик, Коръән бөтенләй тулайым укылып чыгу, ул Коръән хатымы дип атала. Хатым итү, ягъни тутырып кую, тулы укып чыгу. Сөйкле пәйгамбәрбез Мөхәммәд Коръәннән бер аят тыңлаучыга икеләтә савап язылачак. Коръән укучыга кыямәт көнендә нур бүләк ителәчәк дигән. Рамазан айында инде Коръәнне күбрәк укырга тырышалар мөселманнар. Чөнки башка вакытта Коръәнне укысаң бер хәреф өчен Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам инде 10 савап дисә, Рамазан айында 700 тапкыр артыграк. Һәрбер эштә. Рамазан айында мәсәлән Коръән уку булсын, садака бирү булсын, ул башка айлардан истинрәк, саваплырак. Шуның өчен менә инде әлхәмдүлилләh мәчетләребездә Коръән тулайым укылып бара. Без инде көндез менә илә намазыннан соң бер бүлек укыйбыз һәм кич тәравих намазында инде мөселманнар белән меңнәгән йөздәгән халык белән шулай ук бер бүлеген укыйбыз. Ягъни 2 тапкыр тутыра, 2 тапкыр хатым була Рамазан айында. Бу инде Коръән укылган җиргә Аллаһ Тәгалә тынычлык бирә, бәрәкәтлек бирә. Бу илебез өчендә, җәмгыятебез өчендә бик мөһим, зур эш, зур гамәл. Коръән Аллаһ Тәгалә тарафыннан җибәрелгән иң соңгы изге китап. Аның һәр сүрәсендә, һәр аятында үгет-насихат, тормыш кагыйдәләре ята. Безнең Коръәндә шундый зур бер аят бар. Аллаһ Раббымыз أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون دي. يعني siz iman kitirişiler, siz Müslümanlar Allah Teala'dan itaat etmiş yaşaudan, günahlı işler kılıdan saklanınız, korkınız. Allah Rabbimiz sizge gazap vermesin için, tanışlık bulsun için, bereketlik bulsun için indi günahlardan saklanınız diyen ayet var. Hem devam edip Allah Rabbimiz وَاغْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا diye. Yani وَاغْتَصِمُوا siz Kur'an'ga, dinge bütün kişiniz bile tutununuz. Yaşmısınız, alınmısınız, kadın kız mı, erkek mi? Dinge tutunsanız siz adaşmıyorsunuz, yoğalmıyorsunuz. Birbirinizden ayrılışmışsınız. Şuşlay din yoluna, dinin cebine nık itip yavuşsunuz, dinin arkanına. Şu vakitte siz ne Allah Teala indi işinizde de yerden biri, gailenizde de tanıştık bula, aranızda da merhametlik bula. Yani bizning dinge tutunu turunda bir kişi ayet var, zor ayet var. İlkiden bizning abi babalarımızdan mena dinimizni hürmet etip, amel kılıp, hatta indi din kimsetilgan vaqtlarda da debeytik dinni tutup keldiler, saqlab qaldılar. Bizga da bugun kunda indi yoshlarga, yosh bugunlarga, o'rta bugunga debeytik dinga tutunsak biz, g'urf odatlarimizga tutunsak, kuch quvvat bilan bizning ishimiz yaxshi bo'ladi. Müslüman kalendarında beyramlar, истәлекле көннәр шактый. Иң изге һәм мөһим ай булып Рамазан айы санала. Әлеге айда шактый изге гамәлләр кылына. Елда Татарстанның барлык шәһәр һәм районнарында Рамазан айы әһәмиятле һәм нәтиҗәле уза. Ай буена республикабызның барлык мәчетләрендә тәравих намазлары укыла. Татарстан Республикасы мәчетләрендә көндәлек ифтар ашлары уздырыла. Мохтаҗларга ярдәм итү буенча да шактый эшләр башкарыла. Рамазан айы зур бәйрәм Ураза гаете белән тәмамлана. Әлеге бәйрәмгә мөселманнар алдан әзерләнә. Һәр өйдә табада пешкән ризык исе чыгару тиешле дип санала. Шуңа да гает иртәсе кыймак пешерүдән башлана. Ул гаилә бәйрәме. Бу көнне туганнар бергә җыела, мул табын кырыла, изге теләкләр теләнә, гает намазы укыла. Мөселман календарында Кадер кичәсе дигән бик мөһим көн бар. Ул Рамазан айының 27нче кичәсенә туры килә дигән фикер киң таралган. Ләкин кайсы көнгә туры килүе төгәл генә билгеле түгел дигән карашта яши. Кайбер галимнәр бу кичәне Рамазанның соңгы 10 көнлегендәге таг сандагы кичәләрдән эзләргә куша. Кадер кичәсе бик тыныч кичләрдән була диләр. Ул кичтә күк йөзе аяз, явым төшемнәре булмый, җил исми, яфраклар да селкенми дигән ышану яши. Мөселманнар Кадер кичендә төне буе намаз укып, теләк телиләр. Аллаһы Тәгаләдән гөнаһларын ярлыкауны сорыйлар. Мөселманнардагы тагын бер зур бәйрәм, ул да булса Корбан гаете. Әлеге бәйрәм 3 көн дәвам итә. Көн гает намазы һәм гает кыймагыннан башлана. Корбанга гадәттә сарык чалына, иррәк терлекләр чалуда күзәтелә. Корбан итенең 3тән 1 өлеше садака буларак мохтаҗларга таратыла. Бәйрәмнең мәгънәсе Аллаһка якынаю, аңа иман китерү. Корбан сүзе мөселман традицияләрендә якынаю дигәнне аңлата. Традиция буенча Корбан гаете көннәрендә мөселманнар бер-берсенә карата аеруча игътибар күрсәтәләр, мохтаҗларга ярдәм итәләр.
Быйылгы Рамазанның беренче ифтары туган авылым комплексында Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин катнашында узды. Ифтар кичәсенә җәмәгать эшлеклеләре, иганәчеләр, дин әһелләре килде. Имам Хасан радиллаһу анһу булай дип әйтә. Кашанда Раббыбыз я айюхаллазина аману Коръәндә 89 тапкыр шулай мураҗат итә. Кашанда Раббыбыз шулай мураҗат итсә, бу сүздән соң я бер әмер, я бер тыю килә. Я бер фарыз, я исә бер харам булырга тиеш. Нәрсә куша Раббыбыз? Кутиба алейкумус сиям ураза сезгә фарыз кылынды. Кама кутиба алеллазина мин кабликум әүвәлге халыкларга фарыз булганы кебек сезгә дә шушылай ук фарыз кылынды. Ләалләкум таттакун, шаят сез тақва булырсыз дип әйтә. Рамазан шәриф айы белән котлау өчен Рус православие чиркәве вәкиле, Казан семинариясе ректоры Владимир Самойленко да килгән иде. У нас очень добрые, прекрасные взаимоотношения, и эти взаимоотношения не плод сегодняшнего дня, не плод последних лет. Это наш быт, это наша история, это наше взаимодействие на протяжении не просто десятилетий, а столетий. И слава Богу, что наш великий священный Татарстан здесь всему миру, не просто даже России, всему миру показывает очень доброе, очень прекрасное братское взаимодействие, взаимоотношения, соработничество между мусульманами и между православными. Поэтому владыка от всей души с радостью поздравляет всех наших братьев-мусульман с наступившим месяцем Рамадан. И пускай для каждого мусульманина нашей республики он воистину будет священным, радостным и спасительным. Беренче ифтар туган авылым комплексы җитәкчеләренең берсе Радик Мөхәррәм улы Абдрахманов ярдәме белән уздырыла. Для нас этот праздник очень важен, мы его ждем целый год. Вообще философия наших всех проектов и наших праздников мы объединяем. Мы объединяем лидеров разных конфессий. Вот, мы показываем, какие мы мусульмане гостеприимные, какие мы добрые, дружелюбные. И традиционно мы в туган авылым вот первый ифтар проводим. Здесь у нас разные люди. Здесь у нас бизнесмены, здесь у нас политики, здесь чиновники, здесь есть лидеры конфессий. Здесь, ну, как бы, вообще этот месяц, это мероприятие, оно объединяет. И мы в этот месяц делаем благие дела, мы чаще собираемся, мы проводим ифтары. Авыз ачу мәҗлесләре туган авылымнан кала Казанның 40 мәчетендә үткәреләчәк. Аларга теләгән һәркем килә ала. Мәҗлесләр бөтен кеше өчен дә ачык. Мөхтәрәм кардәшләр, бер-береңгә ярдәмчел булсаң гына бу дөньяда яшәп була. Әгәр дә син бер-береңне кайгыртсаң гына безнең киләчәгебез бар. Үзен кайгырткан кешенең киләчәге юк. Ул эгоист. Әйе, бәлки Кайсы гына динне алсак да, ул начарлыкка өндәми. Диннәр тугрылык, ихласлылык, юмартлык, сүз һәм гамәл берлеге, шәфкатьлелек, ата-ананы хөрмәт итү, сабырлык һәм башка шундый матур әхлакый сыйфатларны алга сөрә, тискәрләрен төрлечә хөкем итә. Без бүгенге тапшыруда җәмгыятьтәге диннәрнең һәр кайсына аерым тукталмыйча, ислам үрнәгендә диннәрнең кешеләргә, мәдәнияткә, телгә йогынтысын, тәрбияви көчен җиткерергә тырыштык. Дин һәр вакыт тынычлык, халыклар арасында дуслык, үзара ярдәмләшү өчен көрәшә, кешеләрне бозыклык эшләүдән тыя, милләтне милләт буларак сакларга ярдәм итә. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Агымдагы Рамазан айында изге гамәлләр кылырга, якыннарыбыз белән ныграк аралашырга, бер-беребезгә карата игътибарлы булырга онытмыйк. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне тынже путмейді. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.